Айдаманнар ярышына килгәндә бу әлбәттә иң беренчедән бик зур конкурс. Бу конкурска елдан-ел бик күп катнашучы, бик күп айдаман эләгергә тели. Икенчесе, айдаманнар ярышы конкурс дисәк тә, шул ук вакытта ул мәктәптә, шул ук вакытта ул тәҗрибә алуда. Әйдаманнар ярышы кысаларында біз әйдаманнарны барлығы 45 конкурста сынап карадык. Әйдаман болу усталыгы күп нәрсәдән тора. Сәхнәдә үз-үзеңне тоту, педагогик очракларны шишу, шәмчекләр үткәрү. Бу инде безнең ел сайын үткәрелә торган традицион конкурслар. Быел без ярышка яңа аспектларда кертергә булдык. Ул да булса джинглар яздыру, балалар өчен заманча разатка уйлап таба белү һәм башкалар. Һәм инде әлбәттә ел айдаманы исеменә лаек булу, ул һәрбер сәләт кешесе өчен әйдаман булсын ди, сәлкеш булсын ди, аның алар алдында бик зур җаваплылык, һәм шул ук вакытта бу шәхес, бу ел айдаманы ел дәвамында алар өчен үрнәк булып тора. Сәмрух ел премиясының ел айдаманы номинациясында җиңүче Ләйсән Зайнуллина. Җиңүне яулагач, мин ышанмадым беренчедән, дулкынландым, чөнки шундый авыр бәйгедә үзеңне сынарга, җиңүне яуларга ул бик ышандыргыч түгел. Соңыннан инде үземне җиңүче итеп хис иткәч, шат идем, шундый әниләргә яздым тиздән. Төн булса да инде моңа карамастан иртәләре хәерле булды. Менә шулай горурландылар алар барысы да. Һәм барысы шат иде. Бу бәйгегә барганда миңа төрле балалардан, үземнең сәлкешләремнән төрле җавап сүзләре, ярдәм сүзләре килгән иде. Һәм менә алар миңа ышангач, миңа ишемдә бик җылы иде, бик рәхәт иде һәм менә моны инде алып кайту бу кубокны аларга менә рәхмәт сүзләре. Әйе.